түрендә барысы да яшьләр басып тора. Шулаймы? Шулай. Менә шул каннары кайнап торган яшьләр арасында әкрен генә титаклап, ояла гына мин дә ияреп йөрим. Менә оят дигәннән шундый бер мәзәк бар, сезгә дә сөйләп үтим әле. Бер заман абзардан әтәч йөгереп чыккан. Йөгереп чыкканда башын тотып, ой, оят, ялгыштым бит, ялгыштым. Ой, оят. Артыннан үрдәк чыгып килә икән. Ничәва, зыяны юк аның дип әйтте ди. Инде шулай, хөрмәтле дуслар, үзем белән дә таныштырыйм, ярыймы? Мин Әмир Камалиев. Үземнең иҗат юлымны Хәния Фәрхи кебек үк театр артисты буларак башлап җибәрдем. Соңрак режиссурага кирип китәргә туры килде. Инде тагын да соңрак драматургияга. Бүгенге көндә мин Аманулла псевдонимы астында язып иҗат итүче, язучы кеше булам. Рәхмәт. Шулай булгач, хөрмәтле дуслар, иң беренче чиратта мин сезгә үземнең язган әйберләремне укырга тиеш. Шулай бит? Шулай тиеш инде, язучы кеше үзенекен укый. Так, димәк, быел нинди елда яшибез әле без? Дуңгыз елында. Былтыр нинди иде? Былтыр эт иде. Менә минем этләр турында язган әйберем бар. Сарбай белән Вальдемар дип атала. Сезгә дә тәкъдим итим әле. Җәйге авыл кичкә кергән иде. Как раз көтү кайткан чагында әлсерәгән хайваннарны куып иномарка керде авылга. Көтү каршыларга чыккан халык танып алды кемнәр икәнен. Эт тотканы Бәдриҗамал кызы, рольдәгесе шуның кияүе. Имеш-мимеш күптән йөри иде. Яна Бәдриҗамал кызы Рөкия гарәпкәме, Йеменгәме чыккан, әллә нинди кара төркигә. Шактый бәхәсләште авыл халкы. Кайсы Рөкияне яклады, кай берәүләр киресенчә сүгеп нинди генә сүзләр тапмады. Әбәү җаныем, ул кара нәрсәнең ничек ятмак кирәк янына? Лутшурыска чыксын иде инде, Яшуашка, Илимарыйга. Каршы яклар үзләренчә сөйли. Ну что, гарәп, зато сөннәтле, постоянно кымган белән йөри, уважает безнең милләтне. Бәдриҗамалны да онытмый, безнең кияүләр ул, щучкалар, анекдотлар сөйләп чөччыдан көләләр. Бу посылка салган почтадан. Ул арада иномарка джип үз артыннан тузан күтәреп Бәдриҗамал карчык капкасына килеп басты тәмам терәлеп. Капкасыннан өреп торган Сарбай ялгыш телен тешләп бичара. Шины тизрәк кирип качты ачык калган иске мунчага. Машинадан башта гарәп төште. Каралыкка кара заразы. Но культурный, чыпчын джентльмен, хатынына булыша сразы. Йөгереп барып джип ишеген ачты. Кулларыннан тотып төшерә. Хатынына берни күтәртмәде. Вет культура малай кешедә. Аннан соң икәүләшеп бергә машинадан нидер алдылар. Бик сак кына җиргә төшерделәр. Бу этләре иде, Вальдемар. Машинадан төшкән эт турында аз булырдыр, ничек әйтсәм дә. Күз алдына китерәсезме? Ален Делон. Этләр принцы, шаһзадә. Ну, короче, кунакка кайткан эт, ул кич бер каяда чыкмады. Юлда кайтып күңеле булганганга сөт тәшми ятып йоклады. Бәдриҗамал эте Сарбай, арт тәпигә басып, сузылып, тәрәзә шазак карап торды, йоклап яткан эткә кызыгып. Шулай итеп, төн дә үтеп китте. Кояш чыкты, сыер саудылар, инде көтү куып кайтты Сарбай, һаман йоклый безнең Вальдемар. Һәм ниһаять, торды кунагыбыз. Педикюрлар ясап алды да, күкрәк тулы медалларын асып, чыгып китте ишек алдына. Шулай итеп Сарбай һәм Вальдемар очраштылар капка төбендә. Иснәш, ялаш китте, сәламләшү, исәнләшү этләр телендә. Ни хәл, брат? Төкле аягың белән. Мин местный ет, Сарбай буламын. Шушы ишек алды хаҗайыны, вәши авторитет урамның. Шуңа күрә беркемнән дә курыкма, син бит, брат, минем кунагым. Сыртыңнан бер түк җының төшмәс. Минем урам, синең урамың. Ты чё, абориген? Кем әле син? Сарбай дипме исемең атала? Так вот, Сарбай, миңа ул бу булса, авылыгыз белән аталар. Алтын бәясенә йөримен мин. Минем нәселем затлы һәм бик карт. Ерак бабам Парижда яшәгән, хуҗасы булган Бонапарт. Миндә этләр бөтен дөньясына булса, булар 4-5 башкына. Синдәй плебейләр түшләрендә шушырга тиеш каршымда. Юру!
бик масайма, диде Сарбай. Каян килгән буржуй кисәге. Кунак булсаң, малай, син тыйнак бул, юкса хәзер шәйнә бизәмен. Наполеон эте булдыңмы син, Бәдри Җамал карчыкныкымы? Барбер эттән туган нәрсәләр без. Һәммә бездә этләр тукымы. Теш ыржайтып бүтән ырламады. Тавыш чыгармады Вальдемар. Инде булар хәзер дуслар булып, ахирәтләр булып алдылар. Бергәләшеп бакчада йөрделәр, абзар артын карап кирделәр, очраган бер җиргә бот күтәреп, тамгаларын салып йөрделәр. Инде шулай кояш төшкә ушкач, кирип ятты булар ышыкка. Каралы ди Сарбай, сезнең анда ничегрәк гыйшык-мышыклар? Ну, ничек дип, хуҗам 3нче ел күзле башлый итте, ярәште. Һәр ел май аенда кавыштыра, елына бер күрәм кәләшне. Май җиткәнен көтеп сагынышып, сарыларга сабышып бетәбез. Ну, шырашкач инде тәгәрәшеп бетеп, ширбәт аен бәйрәм итәбез. Да, туганкай. Хәлең шәптән түгел. Безнең монда лафа, хөррият. Мин теләсә кайсын эләктереп чинаталам капкага терәп. Гарем тоткан султан кебек яшим, үзем патша монда, үзем хан. Безнең монда ярта улыты, сары башлы миңа ошаган. Кунак этнең гаҗәпләнүеннән авыз ачылып чыкты телләре. Менә кайда яшәп ята икән эт халкының бәхетлеләре. Уштаки бит, ярар, диде Сарбай. Алып барам сине бер җиргә. Гомерең буе сагынып искә алырсың, онытылмаслык булыр гомергә. Бүген кичкә бүтән тирә-яктан этләр җыела үләт базына. Әншекләр дә килә, күчекләр дә, ну, оргия, разврат азгына. Киттек әйдә. Башта юл өстендә колхоз заправкасына керербез. Бензин иснәп азрак кайф тотыйк, аяк барсаң анда күңелсез. Килеп җитте булар ава түнә, җиргә ятып сулыш алдылар. Шуннан Сарбай нытык сөйләр өчен сүз сорады мәҗлес халкыннан. Иң уртага чыгып басты да ул: "Эй, җәмәгать", диде, "Ихтибар, туебызны башлап җибәргәнче сезгә әйтә торган сүзем бар. Баш санына карап шутлаганда мәҗлес зурдан булыр, туганнар. Чакырылмаган бак күчекләр бик күп, алар ник килеп тулганнар. Мәҗлес булгач төрле нәрсә булыр, белеп булмый ниләр буласын. Алай, болай, сугыш фәлән чыкса, астан кирип шәйнәш булмасын. Вакытларга кабат-кабат әйтәм, аяк арасында йөрмәгез. Шират алган булып бәхәсләшеп, вакыт әрәм итеп йөрмәгез. Сезнең өчен түгел бүгенге той. Арабызда бүген кунак бар. Бүтән әншегетләр аның өчен. Давай, башла, брат Вальдемар. Шушы урында сүземне төгәлләп хикаямне тәмам итәмен. Әллә инде җиткерәмме сезгә мәҗлеснең ничек биткәнен? Кирәкме? Ну, кыскасы. Кунак Вальдемар бузылып, сүгенергә өйрәнеп, бите яртып, медалларын җуеп, көчкә өйгә кайтты сирәлеп. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле.